Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллаһи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва нагъузу биллаһи мин шурури анфусина ва мин сайyiати аъмалина. Ман яһдихиллаһу фала мудилла лах ва ман юдлилху фала һадия лах. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шәрика лах ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Безнең җаныбыз алты этап үтә. Беренчесе Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Адәмне баракка китергәч, шушы Адәмнән бөтен җаннарны алды. Җаннарны чыгарды. И Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итте җаннарга, Мин сезнең Раббыгыз түгелмени дип, без әйттек, әйттек, әлбәттә дип. Ягъни Аллаһ Тәгалә безнең җаннарыбызны күптән бар кылган булган инде. Күптән. Адәмне бар кылгач, безнең җаннарыбызны бар кылды. Аннары шушы бер урыннан Аллаһ Тәгалә җаннарыбызны ана эченә җибәрә. Ягъни ана карнында бала баракка килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, 120 көн үткәннән соң Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә, ул анда җан өрә ди. И безнең җаныбыз ана эчендә яши. Бу икенче стадия. Аннары бу дөньяга чыга, бу өченче стадия, безнең җаныбыз хәзер дөньяда яши. Өченче стадия. Аннары үлә, үлгәч кабердә яши, ул барзах тормышы дип атала. Кабердә тормыш ул дүртенче стадия. Аннары бишенче стадия кыямәт көне, үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә безне терелтә. Аннары алтынчы стадия, үлгәннән соң терелткәч, кыямәт көндә без яисә җомахка керәбез, яисә тамакка керәбез. Э, один из двух. Хәзерге вагаз сөйләсе килә именно бишенче стадия турында, кыямәт көне турында. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва нуфиха фис-сури фәйзахум минәл аҗдаси иля раббихим янсилун". Калу я вайлана ман бa'асана мин маркадина. Һада ма вa'ада ар-Рахман ва садака аль-мурсалун. Ин канат илля сайхата вахида. Фәйзахум җамигун ладайна мухтарун. Ясин сүрәсе 51-53 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә: Нуфиха фи сури. Сөргә өрелгәч ди. Ягъни шундый бер фәрештә бар, аның исеме Исрафил. Ул мөгезгә өрәчәк. Сүр дип килә инде ул. Мөгезгә өрәчәк. Мөгезгә өргәч, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен нәрсә үлә ди. Ягъни дөнья бетә. Аннары икенче мәртәбә өрә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен кеше аннары чыга ди. Фәйдәкум минәл әҗдәс илә раббихим янсилун. Ясин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче тапкыр сергә өрелгәч ди, бөтен кеше кабердән чыгып, үзенең Раббысына барыр ди. Кыямәт көндә чыгабыз, Аллаһ каршына барабыз. И кеше әйтер, кол я вайлана, ман багасына ми маркодина. Бу инде сүз бара кафирләр турында. Алар әйтерләр, Я вайлана, о горе нам дип русча тәрҗемә ителә инде ул. Кайгы безгә ди, кем безне йокы йокыдан уятып э, торгызды дип әйтер. Һәдә ма вагада рахман бу бит Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән. Ва садакал мурсалун һәм илчеләр бу турында безгә әйттеләр. Ин канат илла сайхата вахида фәйдәкум җәмигул ладейна мухдарун. Аллаһ Тәгалә әйтә, аннары сөргә өрелгәч ди. Сөргә өрелгәч ди. Бөтен кеше ди минем янына киләчәк ди. Ясин сүрәсе 51-53 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни шушы аяттан, Коръәни аяттан Ясин сүрәсеннән аңлыйбыз. Менә элек безнең әби-бабайлар шушы Ясин сүрәсене тәккә укымаганнар, алар аның мәгънәсен аңлаганнар. Бүгенге көнгә кызганычка каршы без аның мәгънәсен дә белмибез, нәрсә укыганыбызны да белмибез, нәрсә дога кылганны да белмибез. Ә элекке безнең әби-бабайлар зря укымаганнар кешеләргә бу турында насихат, үгет-насихат әйтер өчен. Что без кыямәт көндә Аллаһ каршына басабыз, чыгабыз, анда җавап бирәбез. Аллаһ Тәгалә тагын бер аятта әйтә, "Яума тубаддалул арду гайра арди". Без ди шушы җирне ди икенче җир белән алыштырабыз ди. Вассамавату ва баразу лиллахил вахидил кахар. Менә Аллаһ Тәгалә шушы аятта әйтә, шушы җирне ди икенче төрле җир итеп итәбез ди. Ягъни хәдисләрдә килгәнчә шушы җирдә таулар булмый, елгалар булмый, шушы йортлар булмый, уже диңгезләр булмый. Тип-тигез җир генә булачак дигән. Тип-тигез җир. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы җирне икенче төрле кылачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһән насу таку раббакум ла ин раббакум инна залзалата саати шәйъун азим." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй кешеләр, ди, Раббыгыздан куркыгыз, ди. Дөреслектә, ди, ул сәгать, сәгатьнең, ягъни авырлыгы каты, ди. Зәлзәлә дип килә, ягъни дерелтәве каты. Ягъни ул кыямәт көне җиңел көн булмый икән. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яума таrawнаха тәзхалу куллу мардигат мардигатин амма ардагат." Шушы көндә ди син күрәсең ди йөкле хатын, а юк, йөкле хатын түгел, имезә торган хатын үзенең имезә торган баласын ташлар ди. Ягъни шундый авыр көн була. Ва тадагу куллу зати хамлин хамлаха хам йөкле хатын ди үзенең йөген ташлар ди. Ва таран наса сукара син кешеләрне күрерсең ди исерек хәлендә ди. Ва ма хум бисукар әмма алар исерек булмас ди. Вәләкин газабуллахи шадид әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең газабы каты ди. Ягъни кыямәт көнендә Ул көн булачак 50 мең ел. Кыямәт көне 50 мең ел. Ягъни без кабердән чыгабыз, бер көн аның сузыла 50 мең елга. 50 мең елга. Хадисләрдә килгәнчә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә кояшны якынайта. Җир белән кояш арасы бер миля чамасы була. Бер миля чамасы ул 2 километрга якын. Кояшның нуры бетә ул вакытта, ул кап-караңгы була. Әмма бик каты кызган була. Бүгенге көндә кояшның эсселегенә түзә алмыйбыз. Бүгенге көндә кояш бездән 150 миллион километр. Экваторда, Саудовская Аравиядә эссе 45 градус күләгәдә түзә алмыйбыз. Бездә 30 градус түзә алмыйбыз. Ә монда 45 градус кына булмый, монда ничә мең градус буладыр, без аны белмибез. Шушы шушы көндә Аллаһ Тәгалә кояшны якынайта. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көнендә ди, диңгезләр ди, шартлап ди, яна башларлар ди. Бу дөнья беткән вакытында. Коръәндә аят бар. Диңгезләр шартлап ди, янырлар ди. Күкләр ди, эреп төшәрләр ди. Кояш борылыр ди, то есть будет скручено дип килә инде. Ай бетәр ди. Хам йолдызлар чәчелерләр ди. Коръәндә аятлар бар шундый. Йома ягудду золима галя ядейхи. И шушы көндә, кыямәт көндә ди, залим кешесе гаделсез кеше инде ул. Залим теге начарлык эшләгән кеше. Галя ядейхи үзенең теге терсәген тешләр ди. Якул я ләйтәни. И әйтер ди, я кайгы миңа ди. Иттахасту мага расули сабила. Эх, минем Аллаһ Тәгаләнең илчесеннән юл алган булсам диеп, булсамча диеп. Ягъни пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху юлын алган булсамча диеп, аңар ияргән булсамча дип әйтер икән. Я вәйләтә. Ләйтәни ләм әттахиз фулянан халилә. Эх, кайгы миңа дип әйтер, шушы кешене, фулән кешене дие, мин үземә дус алган булганмын, эх, алмаган булсамчы дип әйтер икән. Ягъни кайбер кешеләр мәчеткә дә килә, әмма мәчеттән китә. Кайбер кешеләр мәчеткә киләсе килә, әмма дуслары тота. Элекке дуслары тота. Шуның өчен син мәчеткә йөри башладың икән, элекке дусларны ташла. Алар сине динсезлеккә алып төшә. Шуның өчен, әгәр дә син динне яхшы рәвештә тотасың килә икән, үзеңнең тирә-юньдәге булган дусларыңны үзгәрт дигән. Элекке дусларыңны ташла. Хәмер эчә торган, сүгенә торган, зина кыла торган ташла. Яңа дусларны топ, дингә, дингә баскан. Әгәр дә шулай эшләмәсән, син мәчеткә килсән дә, барыбер мәчеткә йөри алмаячаксың. Алар сине аска тартачаклар. Кыямәт көндә шундый кеше әйтер, эх, аны дус тотмасамча дип әйтер икән. Ул бит мине адаштырды. Ләкад адаллани гани зикри ба'да из җаанини. Ул бит мине адаштырды ди, мин дингә басканнан соң ди. Ва кана шайтану лил инсани хадула. Шайтан менә шулай итеп кешеләрне без поддержка калдыра ди. Аль-Фуркан сүрәсе 27-29 аятлар. Шушы кыямәт көндә 50 мең ел торганда без ничәрбез микән соң анда дигәндә кем изгелек кылды, Аллаһ Тәгалә шушы кешеләргә күләгә барлыкка китерә. Тахат күләгәсе дип атала, гарш күләгәсе. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, шушы гарш күләгә астына ди җиде төрле кеше керә ди. Беренчесе гадел имам. Аңар эссе булмый, ул күләгә астына керә. Гаделе имам бу мәчет имамы гына түгел. Бу сүз бара патша турында. Гаделе патша булса, патша буламы ул, или республика патшасы буламы ул, либо губернатор буламы ул, либо глава буламы ул районның, либо глава сельской местности буламы ул, либо глава семьи буламы ул. Ягъни ир кеше. Ул гаделле булырга тиеш. Гаделле булырга дәүләт буенча идарә итеп ул җиңел түгел. Синең 3-4 бала бар. Аның белән дә белмисең әле ничек гаделле булырга. Бер балага бер конфет бирсәң, башка балаларга да конфет шул ук конфет бирергә кирәк дигән. Бирмәсәң, гаделсез буласың дигән. Беренчесе гаделле имам, икенчесе яшьтән үк гыйбадәттә үскән кеше. Кечкенәдән үк Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәттә үскән кеше. Намаз укып, ураза тотып. Өченчесе мәчетне яратучы. Мәчетне ярата, мәчеткә килә, намаз укып китә. Мәчеткә биш вакыт намазга укырга йөри. Мәчет буенча кайгыра, мәчетне карый. Башка шәһәргә булса, беренче мәчетне карый, мәчетне эзли, кая монда намаз укырга була микән дип, кая монда җомганы укырга була микән дип, Ул мәчетне ярата. Мәчеткә керде, мәчеттән чыкты, мәчеттән чыккач, мәчеткә кире керәсе килә. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең йорты. Менә өченчесе, мәчетне яраткан кеше Аллаһ Тәгаләнең күләгә астына керер. Дүртенчесе, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дәрәҗәле матур хатын дие, ир кешене якынны кыла чакыра ди, зина кылырга ди. И шушы ир кеше Аллаһтан куркам дип, аннан баш тарта ди. Ягъни монда килә дәрәҗәле матур хатын-кыз дип. Дәрәҗәле матур хатын-кыздан баш тартырга бик авыр зинадан. Ә ул Аллаһ Тәгаләдән куркам дип, аннан баш тарта. Бу да кыямәт көндә күләгә астына керер дигән. Бишенчесе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бер-берсен Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яраткан. Ягъни без мусульманнар бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен яратырга тиеш. Мәсәлән, син берәр кешегә ярдәм итәсең. Ярдәм итәсең ният кылып Аллаһ ризалыгы өчен. Тукта, ул теге начальник кешесе, анын берәр нинди теге ул бай кеше, ярдәм итәм, итим әле, анын берәрсе булыр дип, андый ният итмисең, Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Аллаһ ризалыгы өчен син әйтәсең, шушы кешедән син бер нәрсә дә өмет итмисең. Бер нәрсә дә өмет итмичә син аңар ярдәм итәсең. Мәсәлән, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мәккәдә яшәүчеләр дин дин тотарга рөхсәт булмагач, алар Мәдинәгә күчкәннәр. Мәдинәгә күчкәч, Мәдинәдә яшәүчеләр боларны үзенә покровительство алдылар. Берсе әйтте, менә бу минем йортым, яртысы синеке, яртысы минеке дип әйткән. Уйлап карыйк әле. Безгә кунак килә бер көнгә, ике, өч көнгә кунак килә. Аны шушы кунакны бер, ике, өч көн хөрмәт итәргә дә җиңел түгел. Һәр вакытта да ашарга пешерергә кирәк, карарга кирәк аны. Ә бу аны аның белән бергә яшәячәк. Аннары берсе әйтте, менә минем ике хатыным бар. Берсен аерам, сиңа өйләндерәм дигән. Менә бу Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату була. Бу җиңел мәсьәлә түгел. Син үзең яраткан әйберне бүлеп бирәсең. Ә теге кеше әйткән, юк, миңа бер нәрсә кирәк түгел, миңа базарны гына күрсәт, үзем акча эшләрмен дип әйт, әйт, әйткәннәр икән. Алар кешеләргә йөк буласы килмәгән. Менә бишенчесе бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраткан кеше. Алтынчысы садака биргәндә, уң кул биргәндә сул кул күрми. Бу инде турыдан мәгънә түгел, бу инде күчерелмә мәгънә. Ягъни син садака биргәндә кешегә күрсәтмичә бирсән яхшырак, ул ихласлыкны күрсәтә. Җиденчесе, кеше үзе генә калып, бүлмәдә буламы, берәр җирдә буламы, Аллаһтан куркып, күз яшьләре ага дигән. Бу да Аллаһ Тәгаләнең гарш күләгә астына керә икән. Аллаһ та насыйп итсен инде берсенә булса да керергә. Без инде керә алабыз монда гаделе имам булып иде, без гаделе булсак. Мәчетне яратсак та без анда керә алабыз иншалла. Аннары бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яратсак та без монда керә алабыз. Садака биргәндә дә кешегә күрсәтмичә бирсәк, без монда керә алабыз. И үзебезне калып, Аллаһ Тәгаләдән куркып, күз яшьләре агып да монда керә алабыз иншаллаһ. Кыямәт көндә чыккач, иң беренче Аллаһ Тәгалә сорар биш вакыт намаз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, әгәр дә намаз төзек булса ди, башка гамәлләр дә төзек ди. Әгәр дә намаз бозык булса ди, башка гамәлләр дә бозык ди. Шуның өчен без бигрәк тә бик мөһим безгә биш вакыт намазны иң беренче торгызырга. Биш вакыт намаз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, кем биш вакыт намаз укый ди, биш вакыт намаз белән килә ди кыямәт көндә, Аллаһ Тәгалә вәгъдә кыла шушы көнне җомакка кертергә ди. Биш вакыт намаз белән килми икән ди, вәгъдә кылмый ди. Теле иҗмакка кертә ди, теле тамакка кертә ди. И аннары ике генә юл була, яисә җәннәт, яисә тамук. Анда өч имтихан көтә безне. Беренчесе безгә гамәл дәфтәрен бирәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, алдан бирсә ди, уң яктан бирелсә ди, ул иҗмакта ди. Сул яктан бирелсә ди, арттан бирелсә ди, ул тамукта ди. Ягъни безнең ике якта ике фәрештә язып баралар бөтен нәрсәне. Аннары кеше үлгәч ябыла, кыямәт көндә безгә аны тоттыралар. Икенчесе безнең гамәлләребезне үлчәүгә куялар. Әгәр дә изгелек басса, иҗмахта, әгәр дә гөнаһлар, гөнаһлар басса, кеше тамукта. Өченчесе имтихан сират күперен үтәсе була. Сират күпере җирдән иҗмахка куелган, яннан бөтен кеше үтә дигән. Кәферләр дә үтә, мусульманнар да үтә, бөтенесе үтә. Ул кылычтан да үткен һәм чәчтән дә нечкә дип килә. Кеше аны үтә ала изгелекләре карап, изгелекләренә карап. Күбрәк изгелек булган саен, ул аны яшен тизлеге белән үтә, кемдер йөгереп үтә, кемдер үрмәләп үтә. Үрмәләп үткәндә уртасына төшеп китә дигән даже. Яндары гына анда тиякка чыга, оҗмахка иншаллаһ. Шуның өчен оҗмахка бара торган юл ул җиңел түгел. Безнең әлбәттә гөнаһларыбыз күп. Аллаһ Тәгаләнең күбрәк гөнаһлар өчен гафу сорыйк. Кем инде биш вакыт намазга басмады, биш вакыт намаз укысын. Үзебезнең гаиләләребезнегә дә өндик намазга укырга, чөнки кыямәт көндә алар тамакка китсәләр, без аларны югалтабыз, Алла сакласын. Туганнарыбызны да намазга өндик. Субханак ла бихамдик, әшһәдү ән ла илаһа астагфирука ва атубу илейк. Ва самигу дуа. Инна Аллаха أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك أرحم الراحمين اللهم اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وأضل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزيدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وأجل وأعظم وتم أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.